Assalamu alaikum ve rahmetullahi berekatuh. Hürmetli din kardeşler, sizin itibarga Yardım Milli İslam Hayriye Fondu'nun ilgilikli işleri turunda silahı şiratdağı video jurnalı bizni takdim etəbiz. Mart ayında Yardım Milli İslam Hayriye Fondu'nda koltuk ayakları, kalaska bile yürüyüşler, DSP diagnozlu kişiler için bir-birimizga buluşuq deb atalgan ternetlendirүү kurslarımızda. Әле kurslarga kelgan kişiler ruhla batır, yürekli kişiler bilen sizinle tanıştırırız. Bu haqda aldağı bir neçe minutda. Mene действительно zor bir xat manda keliyor. Şunun işi, şunun işi neler? Biz ele birinci adımlarını gına yasayız. Действительно mene o her bir neler şunun işi meşitlerde şunun işi yerlerde bulurga tiyiş. Mene şulay jıyılıp netkende o invalidlardan aşılı netmeler ol bizge gine tugul bitinde bu balalar ol bitinde mene soqırlar bulmasa biz gözlerini sünnet etmesek 20 metrgan bulmasa ayaklarını mesela Xitoy Teala bitinde bitimizge nege bere örnekке bere bitinde ana şuralarga qarab özüngni netesin başkalarında terbiyelerge bola şunun bilen Sankt-Peterburgdan Ulu İslam bilen kelgen Galina Paqayımova yardımdagi ternetlendirүү kurslарын ana şulay baxtga tingli. Mart ayında yardımda 9-nji tapqır kalaska ham kultuq tayaqlары bilen yürüyüşler. DSP diagnozlu kişiler için bir-birimizga buluşuq proyekti boyunca keng qırlı ternetlendirүү kurslары uzdy. Yardım fondu şaqıruğı bilen naqmına Galina Paqayımova tünyak başqaladagı yigit qızlarına ternetlendirүүgө alıp kildi de indi. Bu çıgarılışta biz kişiler ruhlu aniler ham alarның үсеп буй жеткен, turmuşda öz urunların tabarga ынтылган уллары турында сөйләшәкбез. Bu analar balaların kişi etken, alarını ayakka bastırgan. Yardımga da balaların kullarından tutup analar alıp kilgen. Yardım bu yılı üst tiresine türlü millet, türlü din vekillerin jidi. Alarının barısında yakının işin başçılığı, anı kaygırdı gibi hisler birleştire. Barıcılığı ham dostana münasebetler kerek alarga. Вот здесь какая-то такая семейная, такая вот какая-то домашняя обстановка. Мында үз гаиләңдәге кебек рәхәт. Бирдә сине тәмле бирыклар белән көтеп торалар. Синең турында кайгырталар. Мондагы мөхит сине үзеннән-үзе тартып тора. Бу бик көчле проект. Шушы проектны гамәлгә куючыларга бик рәхмәтлебез. Ел сайын улым белән без каяда булса барабыз. Әмма мондый проектны бер җирдә дә очратканыбыз булмады. Biz жүрген жерлерде бірсі гіне или медицина, или социализация, или рухи программа, міне біз қазіргі біздің недейінде действительно ансында рухи программа, коранистский график дайында. Алай гына түгел, бу юлы ярдәмгә килеп, үзенең тарихи тамырларына кайткан, milli гырыф-гадәтләрне яңарткан кешеләр дә булды. Мы интересовались культурой Татарстана, потому что я тоже татарка. Без Татарстан мәдәнияте белән кызыксынып торабыз. Чөнки мин үзем дә татар. Санкт-Петербургта этник музейга бардык. Әмма мондагы мөхит, мондагы матурлык искиткеч. Мин ата-бабаларымның рухын тойгандай булам. Мин Казакъстанда туып үстем. Һәм биредә күз яшьләре аша балачагымны искә төшерәм. Әби-бабайларым, әти-әниләрем бүтән гырыф-гадәтләрне, йолаларны үтеп яшый иде. Ә улым Олег азан тавышы ишетсә, елый башлый. Күңеле кузгала. Гомумән киң кырлы мәдәни программа һәм спорт чараларына йөрү ярдәмдә тирәкләнү узучыларга бик зур файда бирде. Рухи яктан да, физик яктан да. Кайсы бер музейлардан кайткандан соң постоянно ничек әйтәләр әле, разбирать итәбез инде. Шунда шунай күрсәттеләр, шуны шулай күрсәттеләр дип, обязательно музейлар экскурсиялар турысында сөйләшәбез иде. Балана фикерләвен эшләбез. Обязательно, әйе. Әмма бу музейда сезгә, музейгә нәрсә ошады? Бу музейлар безгә, вот, например, без балык, бу малай каран, улым төз каранлы, ини балык тоткан, элекке заманда ничек иттер балык тотканнары бик. Вот. Глина эшләүләрен без белә инде, конечно, без беләбез аны үзебез дә, балык тотуларын ул беренче мәртәбә күрдек инде. Өйләрен тоже до этого күргән бар иде, ничек яшәгәннәрен. Алар ишетагыла карарга бигрәк күңеле мотор булды инде.
Для саморазвития алар өчен кирәк. Развитие өчен обязательно кирәк. Менә элекке заманда безнең әниятиләр, әби бабалар ничек торганнар дип менә әле колагына пыш-пыш җиттереп сөйлим. Ничек ул әни, ничек ул? Вот аны, конечно, кирәк. Вот. Без бит чуть-чуть булса беләбез, булар инде все современный ярак дип уйлайлар бит инде. Вот. Әйе, шуга әле анда тазикларны күрсәт. Ой, тазик буламы? Ничек була ул? Тазикларны нәрсә күрделәр. Ой, бұл разве посуда менә иде? Конечно, посуда. Вот. Конечно, посуда. Зур тазикалар, зур савытлар. Зур савытлар түгел, менә ләгән күгрәктән кешеләр лә зурларлар, вот шунайлар. Вот. Анан замукларны аптырап карап торды менә әле. Вот. Анан шун сөяктән эшләнгән половниклар карап аптырап калды, малай. Вот. Барсыла кирәк күрсәтергә балаларга безнең. Аның өчен ачыш булды. Ачыш булды аның өчен ачыш булды бана. Ол бик кирәк, потому что вот аларның теге дөнья күрсәтү бит инде аларга все равно. Дөнья күрсәтү. Бул здание монда икән, футболды шулай эшләйләр икән. Теге телевизордан караганда ул совсем икенче ул. Күз күзләр белән караганда инде икенче төрле. Алар кирәк, конечно. Анда бөтен эмоциялар Эмоциялар, анан соң эмоциялар зашкаливать иткәс, алар настроение күтәргәс, аларның спастикаларла теге ничек әйтергә менә, как үзүренә утырган күк дип әйтәләр, милли ничек була моны. Әңгәмә барышында Илгизнең үзе белән дә аралашып, ярдәмдәге курслар турында фикерен белештек. Барысы да инде менә савыннар эшләдек, менә мастер-класс анда ниләр тәникәләр эшләдек. Аннан соң менә экскурсияга алып барулар ошый. Менә бүген театрга барырга тиешбез, Камал театрына. Кеше сотрудниклар да ошый шунда минем белән теге күптән күрешкән кебек сөйләшәләр. Беренче тапкыр күрешсәләр дә күптән мине белгән кебек сөйләшәләр минем белән. Инде алар белән номерларны да алдык, менә Фарид дигән бер сотрудниктан шунда. Лилянан менә Альберттан да номерын сорарга уйлыйм әле. Илгизнең бу театрларга баргач, волейболларга баргач, күңелләр күтәрелеп китәме менә, ничек син үзең хис итәсең? Күңелләр күтәрелеп китә инде. Яхшы хис итәм. Будет. Вот! Нормально. Сәтебетләп. Әлбәттә, массаж сеансларда ярдәмдә тернәкләнү узышларга да, аларның әниләренә дә зур файда бирде. Нинди файда бирүен хәзер алар безгә үзләре аңлатып китәр. Спастикалары йомшарып китә инде. Массаждан соң, караваттан соң, токлардан соң, вот шул яклап. Әйбәт хис итәм инде. Демәк, менә монда ярдәмдәге программа гомумән теге общий укрепляющий, общий развивающий дип әйтеп буламы? Әйе, әйтеп була. Безгә даже балаларга түгел, безгә үзебезгә разрешать иттеләр. Бездә үзебездә яттык, кровать түгел, креслоларында яттык. Вот. Анан соң теге ток белән бирелгән аякка куйдык тоже. Шул хәзер коврики кан юлларын яхшырта торган коврикта массажда утырдык. Гөлнур апа, менә бу бит сезнең өчен ялда булган бер караганда, әйме? Малайгыз реабилитация үтә, сез ял итәсез, шулаймы? Ял итәбез инде. Тернәкләнү узышларына гомуми физик халаты тиешле дәрәҗәдә булгач, яңа белемнәр үзләштерергә һәм яңа күнекмәләр алырга да җиңелрәк булды. Милләтенә, диненә карамыйча, гарәп телен факультатив буларак өйрәнергә теләүчеләр дә шактый булды бу юлы. Biz biraz İslam белән инде заниматься итәбез, все-таки коранический графика хәрефләрне өйрәнәбез, аннан соң ул пропись, арабский пропись белән мин үзем чыгып киткәндә анага куеп калдырам да, ул мин кайтканчы шуларны биш язып куя. Ул барбыр бит инде язгачтан иткәч тә бераз
Нете, мында хәзер вот Ильяс хәзрәт белән уже уку дәресләрен тотындык. Мында сезнең шуң хәтле рухи байлык алып кайтасың, менә мәчеттән чыгасы да килми. Лишний раз телефон белән сөйләшеп тә вакытны заяга үткәрәсе килми. Минем сеңгеләр нетелә, вот Ленинградтан кемдә звонить итәдер, монда тавышыгыз да чыкмый, тынгыз да чыкмый диләр. Менә действительно һәрбер минутны үткәрәсе килә, менә заяга үтмәсен диде. Менә хәзер инде тагын бер көн үтте, уже скоро китәргә, уже күңел просто җылый башлады инде. Менә действительно менә уже ахыры килеп җитә диде. Башта монда килер алдына инде бик катлы переживать иткәнем, сүтки бит инде мөселманнар монда бер кичкенә калганнары менә ничек нитерләр икән, мәчет кагыйдәләренә керә алырлар микән диде. Әлхәмдүлиллаһ, аны инде кайберсе инде хәзер теге урысларда гарәп телләрендә өйрәнмәклеләр, намазга да кирип тыңлап утыралар. Менә үзе бер нәрсә аңламаса да кулын менә шушы әйттереп коляскада тотып утыра намаз буенча. Гөлинә апа үз вакытында Казан дәүләт мәдәният университетында югары белем алган. Шул вакытта Казанда бөтен Россиядән җыелган коляска белән йөрүчеләрнең фестивален уздырган. Физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрне социаль мәдәни эшчәнлек аша тормышка әзерләү дигән темага диплом яклаган кеше. Санкт-Петербургта милли мөхитне саклап калу өчен төрле чараларда уздыра ул. Шуңа да ул курслар вакытында үткәрелә торган экскурсияларга битараф түгел. Социализация монда моны кругозор вот настолько расширяется. Алар мәктәптә укып бетерделәр инде, уже менеләрне иттеләр. Монда яңадан вот хәтерне яңадан алып кайта, тарихка алып кайта. Ул шу кабатлап торгач бит ул нигә бара? Балалар өчен дә, инвалидлар өчен тагын да алар бит инде сүтки күбрәк недән җәмгыятьтән кырыйда калган кешеләр дип әйтергә була инде. Шуңа күрә монда, во-первых, бөтенләй доступны среда, без инде үзебезгә ничекне шуны карыйбыз. Сүзебез үзеннән-үзе физик мөмкинлекләре чикле булганнар өчен уңайлыклар тудыручы уңайлы мөхит программасына барып тоташа. Ярдәмгә кайткач та әңгәмәбез дәвам итә. Сездә вот доступная среда действительно менә без үзебездә булмаганны үз карап җирә, бу кибеткә кирип була, монсына кирип булмый, монсына бындай коляска белән кирип була, электроколяска белән кирип булмый диде. Ну монда действительно күбрәк неләр и автобусларда неләрдә все настолько доступная среда нидә Казанда, Санкт-Петербургка караганда нирәк. Менә сез бит инде монда автобусларга утырып бардыгыз, театрга игътибар. Да. Подъемниклар белән. Менә ул да сезгә бик җайлы бит инде. Ул действительно җайлы, ул жактан безнең Аллага шөкер Санкт-Петербургта инде ничә елдан бирле бездә социальный такси эшли. Бу урында сезне Питердан ярдәмгә тернәкләнү узырга килгән тагын берничә шәхес белән таныштырасыбыз килә. Аларның берсе төньяк башкалада инвалидлар өчен социаль такси барлыкка килүгә сәбәпче булган Светлана Быстрова. Ул коляскада утырып йөрергә мәҗбүр булучыларның хукукларын яклый. Төрле акциялар һәм бәйгеләр уздыра. Педагог Юлия Миронова үзенең теләктәшләре белән игелек ишкына дип аталган проектны тормышка ашыруда катнаша. Укучылар, педагоглар һәм ата-аналар өчен эшләнгән социаль мәдәни һәм хәйрия проекты игелек кылырга өйрәтә. Безнең барыбызда да бер максат – физик мөмкинлекләре чикләнгәннәргә һәрьяклап булышу. Әгәр ярдәмдәге тернәкләндерү курсларыннан соң аларның рухи, физик халаты күпмедер дәрәҗәдә яхшыра икән, алар монда җылылык таба икән, үзләрен бәхетле хис итә икән, бу ике як өчен дә куанычлы. А ты здесь нашел друзей? Да. А что вас вот объединяет, так скажем? Ну, общие какие-то там темы про... Ну, тоже у кого какие реабилитации были, кто куда ездил или еще что-нибудь. Менә без Казанга килдек. Менә ул бәхет ул. Менә. На самом деле ул бәхет ул. Потому что был үзләренең кебек егетләр, кызлар белән осрашып сөйләшәләр. И менә төрле сеансларга йөриләр. Evet. Аннан соң, ну, бәхет ул бер сүздән генә әйтеп булмый инде барыбер. Вот монда берем булар сеанслар алып, рәхәтләнеп сөйләшеп утыралар икән и ага, минең балам шул хәзер рәхәтләндереп сөйләшеп, вот менә спастикалар җиңеләеп, төзәләеп тоз китте. Вот шул
Просто әйтеп кенә бетермәйбез, все равно ул бит инде ул все равно бәхет. Я считаю, что для нас большая честь, для меня, по крайней мере, с сыном, большая честь попасть сюда, в такое место. Здесь мы получили тепло, заботу. Видим, как люди могут хорошо, по-доброму относиться друг к другу. Получили навыки в прикладном искусстве, в спорте, что спорт это весело и замечательно. Как мы дружно ездили на все мероприятия по городу, что, оказывается, можно легко и доступно перемещаться и в музеи, и в спектакли. Очень понравились постановки в театрах. Вообще огромное спасибо за все. Будем рады еще приветствовать сюда. Иң беренче чиратта минем өчен бу үзенә күрә бер бик матур шушы вакыйганың менә ике атна була торган шушындагы безнең Петербургтан килгән йөргә алмаучылар яки начар йөрүчеләрнең шушында курсларны үтүләре һәм дә аның шушы йомгаклау менә вакытына килеп җитүебез менә ул кешеләр белән аралашканда бер нәрсәне аңлыйсың. Менә шушындый тормышның аларга бирелгән бүләге, алар аны шундый җылы иттереп, һәм дә матур иттереп кабул иттеләр. Һәм үзләренә күрә бер язмышның рәхмәте дип аны әйттеләр. Шуннан да менә кызганыч төньяк башкалада анда үзәкләр юк. Билгеле дәүләт учрежденияләре бар, һәм дә бүтән шушындый форматта эшләүчеләр бар. Әмма ләкин менә шушындый инде җәмгыяти ракурста эшләгән ярдәм фонды ракурсындагы шушындый үзәк анда юк. Һәм менә алар монда килделәр, алар анда күрделәр, һәм инде үзләрендә дә менә бер җылылыкны алып киттеләр шушындагы Казан җылылыгын. Алар мондагы Казанның җылылыгы ягыннан иткәндә алар монда татар спектакльләренә керә алдылар. Алар монда татар мөхитен күрделәр. Һәм шуның белән бергә менә алар исламның да нинди икәнлеген үзләре күреп киттеләр. Чөнки кызганча каршы хәзерге глобаль халәттә исламны бүтән яктан күрсәтү вазгыяте бар. Ә менә монда аның нәкъ киресе икәнлеге. Ислам ул тынычлык дине, ислам ул яхшылык дине, ислам ул ярдәм итү дине. Менә шуңа күрә шушындый үзәкләрнең булулары ул безнең Татарстаныбыз өчен, ул безнең Казаныбыз өчен, ул безнең гомумән исламыбыз һәм дә безнең татар милләтебез өчен бик зур горурлык. Үзәктә эшләүчеләргә бары тик уңышларны теләп калабыз. Бик изге һәм дә кирәкле эшне башкарабыз. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондында тернәкләндерү курслары башланган көнне тагын бер кызыклы вакыйга булды. Үзләре мөстәкыйль хәрәкәтләнә алмыйча коляскага утырып йөрүчеләрнең футбол һәм флорбол кебек спорт төрләре белән шөгыльләнүләренә багышланган түгәрәк стәл утырышы узды. Аны милләттәшебез көчле рухлы батыр йөрәкле Рәзилә ханым Ермакова Санкт-Петербургтагы Паралимпик оешмасы һәм Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды белән берлектә оештырды. Максатыбыз зурдан кубып әлеге спорт төрләре турында сөйләү түгел. Без спортның физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә тормышта үз урынын табырга булышуын, аларны яңа җиңүләргә рухландыруын күрсәтергә телибез. Барысы да сюжетыбыз герой Рәзилә ханым Ермакованың 90-нчы елларда Буа районына кунакка кайткан җиреннән су кергәндә умыртка баганасын имгәтүеннән башлана. Шуннан бирле аяклар йөрми, куллар авырлык белән хәрәкәтләнә. Әмма ул югалып калмый. Электр белән йөри торган коляскага утырып, инвалидлар өчен футбол һәм флорбол белән шөгыльләнә башлый. Мин эзләдем, нинди спорт белән мин шөгыльләнәм. Минем куллар эшләми, әз-мәз генә. И уйлайдым, нинди спорт белән шөгыльләнеп йөрим мин. И вот 10 елдан компьютердан күрдем футбол на электроколяска. Шундай спорт бар. Мин уйлайдым, шәһәрләрдә за рубежом бар шундай спорт, ник Россиядә булмасын. Вот. И хәзер 15 елда мин килдем, уйнадым бойча, ул паралимпийский спорт шундай. И шуннан килдем футбол на электроколяска. Футбол гына түгел генә, ул меня уйладым әз генә. Мин тагын уйныйм флорбол. Флорбол на электроколясках. Ул хоккей әйтәләр. Баскетбольная площадка шундай. И без уйныйбыз. Минем бармаклар эшләмей. Мин в 94 году
травма шейных позвонков алдым, Буинскида и при нырянии. И вот кулар менің шлемей, вот шундай артез бар, тұтып болмай клюшканы. Вот шулай белеп қоябыз аны, и ойным мен шулай, вот шулай, әзмәзгіне. Ну, ойнарға бола, и мен ойладым, ник мен өзіңіне ойным. Мен организовать еттім команды, шындай кішілер, менің кібік, травма білен, и алар келділер, әйттілер, әйді, ясыбыз команда паралимпик, бірге ясадық. Рәзилә ханымның Татарстанга килүенең максаты үзе кебек инвалидларны тулы калны тормышка, спортка җәлеп итү. Безнең республикада флорбол командасын төзү. И хәзер килдек Республика Татарстанга, Казанга, благотворительный фонд сезнең ярдәм итте, встречать итте безнең, вот и бирделәр площадканы күрсәтергә, и хәзер уйлап торабыз Казанда ясарга секция шундай с нарушением опорно-двигательного аппарата и для создания сборной команды России. Әлбәттә, кешеләр теге яки бу спорт төре белән тик торганда гына шөгыльләнә башламый. Бу очракта футбол һәм флорбол дигән спорт төрләре һәр яклап файда бирә. Һәм әйтергә кирәк, физик яктан гына түгел. Прежде всего, беря ул социализация. Безнең общение бүтән кешеләр белән, здоровый кешеләр алар күреп торалар, ничек без травма белән барыбер тренировка җиребез, транспорт общественный җиребез, ул социализация. Ул социализация не только безнең травма алган кешеләр белән, ул социализация родителей прежде всего. Аларга социализация, реабилитация. Поэтому без уйлап тормыйбыз, ничек ясыйбыз, ничек тренироваться итәбез. Уйламаган жердән новые движения күрәбез. И более динамичной игре. Вот шулай, тизина. Безнең еще Финляндия рядом. Шунда барабыз. Шунда җиребез турнир алар шакыралар. 26 января безнең турнир булды. Бу елда провели 3 игры. Вот шулай. Спорт белән шөгыльләнә башлагач, Рәзилә ханымның тормышы үзгәрә. Башкаларга күбрәк ярдәм кулы сузасы, үзенең дә гел үсештә буласы килә. Мин укырга кирдем. 49 лет меня иде, и мен укырга кирдем. Университет Лезговта, хәзер 5-нче минем курс бетерәм, ала берсә. И минем профессия була адаптивный спорт тренер. Вот шулай. Рәзилә ханым Ермакова үзенең тормыш рәвеше белән безнең кебек сәламәт кешеләргә гыйбрәт һәм үрнәк булырлык. Безгә карыйлар, здоровый кешеләр күрсәләр, әйтәләр, сез ничек йөрисез? Без әйтәбез, безгә авыр, без аяк белән, кул белән безгә авыр. Сезне күреп торсагыз, вообще, больше силы воли появляется. Без әйтәбез, вот без авырыбыз, сезгә карасаң, безнең авыру ни о чем по сравнению с вами. Вот шулай әйтәләр безгә. Сезгә карап гыйбрәт алалар инде. Әйе. Без бисмилла әйтеп барабыз. Сезгә дә килдек. Самолетка утырдык, так килдек. Вот шулай эчеп йөрибез. Бишек әйтәсем килә, безнең бергә вокруг люди встречаются, которые алар ярдәм итәләр, күрәләр, ярдәм итәләр. Гел килеп әйтәләр, сезгә помочь, ярдәм итәргә. Без әйтәбез, юк. Вот шулай. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондына 2018 елның 3 декабрендә Татарстан Икътисад министрлыгы субсидиясе бирелү зур мөмкинлекләр ачты. Мөмкинлекләрен шикле булса да спорт белән шөгыльлән һәм сәламәт бул дип аталган проектны тормышка ашыру өчен чаңгылар һәм Скандинавия таяклары сатып алынды. Хәзер Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондында һәм Ярдәм мәчетендә эшләүчеләр төнәтләрне узучыларның иртәсе саф һавада чаңгы шуудан башлана.
спорт кирәк, әйбәт, оздоравливает, производительность труда повышает. Иншалла, бик яхшы. Көндә шулай чыксак бер ярты сәгатьтә. Альхамдулилля, яхшы була. Эштә дә яхшы була, тормышта да. Мондый соревнованиялар безгә бик тә күңелле итеп уза. Алар ничек әйтим, мондый барса бергә җыелганда күңелрәк дә. Кәйфләрек менә шәп булып чыга. Аннарсын елмаясың, кояш күрәсең, саф һава сулыйсың. Барыбыз да шунда басыгыз, чаңга шуыгыз, конькида йөригез, чаңгыда, санкыда, таулардан. Бик матур итеп уздырыгыз кышларны, җәйләрне. Бик шәп бур. Безгә бар безгә монда килеп йөригез. Март ayında da Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондының игелекле эшләре белән танышырга дип, өлкән яшьтәге шәкертләрдә Россия Ислам институтының студентлары да экскурсиягә килде. Фондның төрле категория инвалидларга ярдәм итү юнәлешендә алып барган эшчәнлеге экскурсиягә килүчеләрнең күңелләрен нечкәртә. Алга таба яшәргә көч бирә. Алар моннан гыйбрәт алып кайтып китә. Biz şәкертләр белән монда берничә тапкыр булдык инде. Менә яңадан инде безнең беренче классларны алып килдек. Шушында килеп инде үзләренең мөмкинлекләрен ачыкласыннар өчен, чөнки алар сәламәт ки укуга булмый дип авырсынып укыйлар бит инде. Инде алар менә монда буларны күргәч, шушындый хәлдәге кешеләр шушындый гыйлем алганнарын, шушындый хезмәтләр куйганнарын, нинди матур искусство менә шушындый матур нәрсәләр тудырганнарын күреп алар инде көч алып кайтырлар дип без ышанып калабыз инде. Үзләренә гыйбрәт алып шушында тәрбияләнүчеләрне күреп. Бу аларга стимул менә алга таба үзләрен җыйнап тотар өчен үзләренә көч яңадан көч алып кайталар инде алар шушыннан. Әйе, без шуңа өметләнәбез. Волжский белән группа белән булды безнең. Шулай танышырга килдек, белешергә килдек. Ул вакытта, конечно, мин шуның хәтле никән идем, взволнованный была, урыс әйтмешли. Только менә сөйли башладым, фамилиямны гына әйттем дә җырлый башладым. Шуның хәтле дулкынландым, күргәннән, ишеткәннән, шуның хәтле. Конечно, сезнең эшләгән эшләрегез это вообще уникальное явление, можно сказать, потому что менә ул кешеләр, да, алар кешеләр, алар үзләрен шуның хәтле ятим, мескен итеп хисапласалар да, менә монда килеп алар шуның хәтле ихласлашалар, шуның хәтле ярдәм көтәләр, алар Аллаһ Тәгаләдән сорыйлар, Аллаһ Тәгаләгә аларга теләкләрен кабул итеп, менә сезне җибәргән ул аларга. И сезгә, конечно, Аллаһ Тәгалә зур исәнлек, саулык бирсен сезгә, һаман эшегездә ярдәмчеләр булсын сезнең. Һаман сезгә Ходай Тәгаләдән шуның хәтле зур уңышлар телим сезгә, потому что сезнең не только балалар, сезнең зур, уже картаеп беткән кешеләр, кайсылар бит жата да диванга, и көтеп жаталар үзләренә. Ә менә сезгә килгән кешеләр, алар шуның хәтле ярдәм күрәләр, шуның хәтле хислашалар, тагын торасы килә, һаман Аллаһ Тәгаләдән гыйбадәт кыласы килә, ярдәм сорасы килә. Именно безгә без киләбез, безгә шуның хәтле зур гыйбрәт, вот кайтасың, шуның хәтле зак җирисең, менә шуны уйланып. Бар кешеләр дөньяда менә шуның хәтле нинди кыйнлыклар булмаса да үзләренең көчләрен табалар. Аллаһ Тәгаләдән сорыйлар, гыйбадәт кылалар, ярдәм табалар. И безгә дә кирәк шулардан карап гыйбрәт алып шуның хәтле тырышырга кирәк. И әгәр без Аллаһ Тәгаләдән сорасак, иншалла безгә Аллаһ Тәгалә тагын да яхшырак тормыш бирә, тагын да гөнаһларыбызны кичерер. И безнең теләгән теләкләр бәлкем шушы кешеләргә дә дуа булып барып, аларга да тормышларын җиңеләйтер иде, Алла бирсә. Ә сезгә бик зур рәхмәт. Беренчедән мин ярдәм фонды турында, әлеге мәчет турында ишеткәнем бар, беренче тапкыр гына түгел. Барыбер масса күләм мәгълүмат чараларында да аның турында еш язалар бит инде. Ләкин менә бүген шулай тулаем, теге әйтик, тирән экскурсия миңа тагын да яңа күп мәгълүмат бирде һәм ничектер менә дөрестән дә барыбер дөресен әйтсәк, мөмкинлекләре шикле булган кешеләр, балалар, дөрестән дә аларны күргәндә ничектер жәлли башлыйсың, ниндидер шундырак хисләр туа. Ә менә бүген Лилия ханым безгә аңлатты, кай вакыт
һәр нәрсәнең әйтик үз шамасы, үз шиге булырга тиеш. Именно бүгенге экскурсия миңа шул кадәр хисләр бирде. Әйтик, мин алар белән таныштым, алар белән сөйләштем, үзем дә интервьюлар алып йөрдем. Гап-гади кешеләр аларга ничектер теге башка караш үзгәрде дип әйтимме соң, менә аларга шулай ук башкача хәзер инде ярдәм итү теге, әйдәгез мин сезгә арбагызны тартып кына булышам дип түгел, аларга дөрестән дә монда бит инде күбрәк акчалата ярдәм кирәк, яисә волонтерлык ярдәме кирәк. Менә шул ярдәм күбрәк кирәген аңладым шундый кешеләргә. Теге үтеп кенә жәлләп, алам ярдәм бирсен инде дип кенә ишеңнән генә әйтү түгел. Менә нәкъ шул финанс яктан, волонтерлык яктан, әйтик, ниндидер бәлки монда мөрәҗәгать итеп, анда күбрәк ярдәм, ниндидер төгәл ярдәм кирәктер, әйтик, ниндидер әйберләр фәлән кирәктер, име? Шуны аңладым, шундый ярдәм кирәк икән менә шушындый фондларга. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен махсус әзерләнгән чираттагы видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда безне традицион иман сүз сәхифәсе көтә. Без сезнең белән саубуллашабыз һәм Аллаһ Тәгалә эшләгән эшләребездән разый булсын дибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля ашрафил анбияи вал мурсалин. Аллахумма шрах ли садри ва яссир ли амри ваhlul 'уqdatan минал лисани вафқахул қаули. Барлык хәмдә сана, барлык улуглау Раббыбыз бер Аллаһ субханаһу ва тәгалә генә хастар. Күңел түләреннән чыккан салават шәрифәләребез Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа алейхиссалату вассаламга генә ирешеп торса иде. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, минем сезгә Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа алейхиссалату вассаламның Мәдинәгә күченеп килгән беренче инде аны каршы алган кешеләр турында сөйләп китәсем килә. Гадәттәгечә зур түрәләр, зур абзыйлар, зур апалар, әгәр безнең районнарыбызга, безнең инде шәһәрләребезгә килә икән, хуҗалар безнең инде төрле икмәкләрен алып, үсләренә тузларын куеп, яхшы затлы машиналарына утырып, каршы алалар аларны инде шәһәрнең кирү булган урынында. Һәм дә инде Пәйгамбәребез Мөхәммәд алейхиссалам дәгән Мәдинәгә күченеп килгәндә, Мәдинә байлары үзләренең матур күлмәкләрен киеп, каршы алырга дип ашыкканнар Пәйгамбәребез алейхиссаламны Мәдинә читләрендә. Ләкин ни гаҗәеп, Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам Мәдинә шәһәренә үзенең дусты Әбу Бәкр белән кергәндә, ул шушы байларны күреп куып җибәргән. Ай, китегез моннан, кая сезнең гарипләрегез, кая сезнең дуга җиткезүчеләрегез? Һәм дә инде Пәйгамбәребез алейхиссалам әйткән, мин ди байлар белән күрешергә килмәдем ди. Мин шул кешеләрне күрәсем килә ди, кайсылары сәбәпле сезнең дугаларыгыз кабул була. Ул сезнең гарип гырабаларыгыз. Ул сезнең ниндидер шире булган, ниндидер авырлыгы булган, ниндидер физик проблемасы булган кешеләр кая алар дип сораган Пәйгамбәр алейхиссалам. Чөнки бу авыр хәлдә булган кешеләрнең җәмәгать дугасы белән без бөтенебез яшибез. Без исән саулар. Әлхәмдүлиллаһи шөкер, ниндидер яктан безнең инде проблемаларыбыз бар, ләкин бар безнең күзебез, кулакларыбыз, тән әгъзаларыбыз барсы да эшли. Ләкин бар шундый кешеләр, кемнең инде тормышында проблемалары бар. Төрле сынаулар Аллаһ Тәгалә тарафыннан аларга килгән. Һәм инде Пәйгамбәр алейхиссалам әйтә, авырлыкта булган, бәләдә булган кешенең дуасы кабул була ди. Һәм менә шушы җәмәгать, гарип гырабә туганнарыбыз безнең, алар көн сайын дугада. Үзләре өчен дә сорыйлар, безнең өчен дә сорыйлар. Һәм барсы шушы галәмдә тынычлык, матурлык, әдәп, әхлакта яшәсеннәр дип Аллаһыдан ялварып торалар бит алар. Һәм без җәмәгать шөкерле булырга тиешбез Аллаһ Тәгаләгә. Һәм инде шушы безнең туганнарыбызга дагы рәхмәтләрен әйтеп торырга тиешбез. Чөнки менә бу кешеләрнең изге теләкләре белән безнең шәһәрләребез, авылларыбыз, районнар өстендә яңгырлар ява, кояшлар чыга. Әлхәмдүлиллаһ җәмәгать, безнең инде басуларыбызда икмәк үсә, барсы дагы шушы изге кешеләрнең дугалары белән. Шын барлыкта дагы нигәдер гаҗәеп булып тора, хөрмәтле туганнар. Исән сау кеше дингә килә икән, бик ешул диннән чыгып китә торган хәлләрне күрергә туры килә. Нәрсәдер шамады, мулла шамадымы анда, мәчете шамадымы, кешеләре шамадымы, чыга да китә, юк, йөрмим әле мин ди.
Ләкин шул кешеләр кайсылары сынау аша киләләр. Ниндидер шир, ниндидер аварияга эләгеп, ниндидер кайгы кичереп, ниндидер проблема күреп, алар җәмәгать дингә керсәләр, беркайчан да китмиләр. Дингә кергәч, аларның иман нуры арта гына бара. Алар бу диндә ныграк кына яшиләр. Нигә дисәгез? Чөнки алар сынау үттеләр. Аллаһ Тәгалә биргән сынауны үткән кеше җәмәгать, ул Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтен әйтеп яши. Һәм шушы кешеләр, әлхәмдүлиллаһи шөкер, алар дингә кереп, динне ныклаучылар, динне ныграк, инде яхшы, көчле адымга бастырып алга баручылар. Хәтта ки Пәйгамбәрбез галейһиссалату вассаламның иң якын сахабаларының берсе Абдуллах ибн Мактум. Ул кеше гомерендә дә күрмәгән. Бәләкәй чакта ниндидер авырлыклар күреп, төрле кешеләр тарафыннан ниндидер кимсетүләр күреп үссә дә, көннәрдән бер көнне базарда ул Пәйгамбәрбез галейһиссаламның ваазын ишеткән. Дингә килгән Коръән аятләрендә ул үзенең күңеленә тынычлык тапкан. Һәм инде хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләрем, әйтеп китәсем килә, бу кеше соңыннан Пәйгамбәребезнең иң якын ярдәмчеләреннән булды. Ул азаннар әйтеп кешеләрне намазга уятты. Ул азаннар әйтеп кешеләрне җәмәгать ифтарга, сәхәргә чакырды. Һәм шушы кеше җәмәгать ислам байрагын күтәреп, Пәйгамбәребез галейһиссалам артыннан дөньяның читенә барга риза булды. Карап торсаң, аның ниндидер җитешмәгән яклары бар кебек, физик яктан аның хәле җитеп бетми кебек. Карагыз, күңелендә никадәр көч. Һәм шуңа да әйтеп китәсем килә, җәмәгать, безнең араларыбызда гарипләр бардыр. Ләкин безнең арабызда иң гарип кешеләр, ул күзе күрмәгән кеше түгел. Ул җәмәгать калепләре белән Аллаһның нурын күрә алмаган бәндәләр бит. Һәм инде әйтеп китәсем килә, Пәйгамбәрбез галейһиссалату вассаламның дуасын: "Я муқаллабал кулуб", эй калепләрне әйләндерүче, тетрәндерүче, сәббит калби ала диник. Шушы гаҗәеп матур безнең динебездә, я Рабби, Алла күңелебезне ныклы кыл. Җәмәгать, һәрбер мизгелебез өчен, бу тормышыбызда яшәгән һәрбер җәмәгать инде көнебез, елыбыз өчен шөкер рәхмәтләрен Аллаһ Тәгаләгә әйтеп яшәргә тырышыйк. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә шушы вакытта безгә бәрәкәт бәхетләрен бирер һәм безнең җәмәгать шушы гарип гырәбә туганнарыбыз өчен, абыйларыбыз, апаларыбыз өчен, аларның дугалары өчен, җәмәгать, без аларга рәхмәтле булыйк. Булдыра алган кадәр аларга ярдәмнәрен күрсәтик, булдыра алган кадәр аларның күңелләрен булдырыйк һәм җәмәгать, иншааллаһ, без сезнең белән гаҗәеп булган Аллаһ Тәгалә тарафыннан бәхеткә ирешербез. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.